Hayırlı kün muhterem televizor караучылар. Бүгін 24 август пәнжешәмбе көнне сезнең белән туры эфирдә мин Назым Сәфәров булырмын. Тизлеген торган сайын арттыра баручы тормыш белән ярышып яшәүчеләрне күрү бездә сыклану хисләренә уятып калмыйча, үзебезгә дә дәрт исти, яшәү көче бирә. Бүгенге замандашыбыз да шундыйлардан. Ул Тыңгы белмәс жанның яраткан шөгыле җиңел атлетика. Еллар узса да мин һаман Россия, Европа һәм Азия ветераннары белән дистанцияләрдә очрашырга теләр идем. Казан һәм Татарстан Республикасы җиңел атлетика ветераннары ассоциациясе президенты, Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре, марафончы Мәхмүд Шакир улы Шакиров йөгерүдә яраткан дистанцияләре турында сөйли башласа, тыңлап бетерә алмыйсың. Уртача дистанцияләрне яратам, әмма иң яраткан төрем марафон йөгерүе дияргә ярата. Ярышларда катнашкан елларында 28 тапкыр Россия чемпионы, бөтен Европа һәм бөтен дөнья спорт ветераннары уеннарының чемпионы, күп тапкыр җиңүчесе һәм призеры, алтын, көмеш, бронза медальләр яулаган зур спортчы, Россия җиңел атлетика хәрәкәтенең иң яхшы оештыручысы дип танылган шәхес. Менің Бейік Ватан соғышында екінші группа инвалид болып қайтқан Камил абайым бар еді. Міне ол менің спортқа кіріп кетуіме бик көп қызмет қойған кіші. Оның инициативасы білән, оның жетекшілігінде деп әйтергә дә мөмкин. Мен регуляр рәвештә физкультура һәм спорт белән шөгыльләнә башладым. Тумышы белән Мәхмүд Шакир улы Буа районының Кужак авылыннан, башлангычта авыл мәктәбендә, соңрак районның Мулланур Вакитов исемендәге мәктәбендә белем ала. Аны тәмамлагач, Казан авиация институтының радиотехника факультетында белем ала. Уку белән бергә радиомонтажчы булып эшли. Соңгы елда диплом өчен Казан авиация заводында яклый. Распределение буенча инде Казан авиация заводына килдем эшкә. Профессия, значит, радиоуправление летательными аппаратами. Шул ук елны Мәскәүдә Ленин орденлы физкультура институтына читтән торып укырга кирдем. Я пришел в 2001 году. 2001 елда мин бу заводка эшкә килгәндә Мәхмүд Шакир улы әле эшли иде. Цехка килеп эшли башлаганнан бирле без аның белән таныш. Беренче көннәрдән алып бүгенге көннәргә кадәр ул безнең эшебез белән кызыксынып тора, үзенең киңәшләрен бирә. Без аның үз эшенең чын профессионалы икәнен аңладык. Укытучы, остаз икәненә инандык. Ул безнең өчен һәр вакыт үрнәк булды, эштә дә, спортта да. Үзе һәрбер үткәрелгән чараларда катнашты. Безне дә үзе артыннан ияртте. Шуның белән дә яшьләр алдында зур абруй казанды. Бүгенге көндә дә олы кеше булуына да карамастан, ул безгә үрнәк шәхес дип әйтер идем. Без аңа сокланабыз. Мәхмүд Шакир улы Шакиров Казан авиация заводында 46 ел эшли. Зур уңышларга ирешеп эшли. Булсынга дип тырышып, үзеннән соң килгән яшь буын хезмәткәрләргә үрнәк булып хезмәт юлын үтә. Мин 2005 елда эшкә урнашканда шушы 7 цехка инде заводның Мәхмүд Шакир мине кызыксындырды да шулай иттереп, ул вакытта кайга укырга кергәндә әйдә менә минем белән эшләрсең, бергә булыр, бу эш сиңа шап китер дип әйтеп, давай БТКга күч, булышырмын. Үзенә әйткәндә Мәхмүд Шакир шул ничек дип әйтим, ул андый специалистлар хәзер юктадыр инде ул. Бөтен заводта да аны беләләр. Чөнки ул бөтен жактан да техника буенча да бөтен әйберне күп белә. Рәхмәт бик зур аңа. Күп әйбергә өйрәтте ул мине. Чын профессионал да үз эшендә бик молодец, күп өйрәтте, күп әйбер күрсәтте. Үрнәк кешеләр булу ул ул менә ул бар инде. Аның белән дә шул вакыт телефонда связьта там киңәшләр сорап, нинди нәрсә булса да, теге завод турында ул бөтен әйберне белеп тора, ишетеп тора, нәрсә булганын, кемнәр бар анда. 60-70 елларда авиазавод көчле һәм аның спорт клубы югары нәтиҗәләр күрсәтә. Командасында 80-гә якын кеше, яшьләрдән алып заводның һәм конструкторлык бюросының әйдәп баручы инженерларына кадәр 4 спорт мастерын, 7 мастерлыкка кандидат,
58 беренче разрядлы һәм йөзләгән масса күләм разрядлы спортчы әзерли. Шулай итеп, ике зур юнәлешне бергә тигез итеп алып бара. Мәхмүт ага Татарстаныбызның асыл егете, заводыбызның горурлыгы ул. Гаҗәп кеше. Мин аны яшьләр өчен генә түгел, төрле яшьтәге кешеләр өчен үрнәк иттереп куяр идем. Чөнки спорт белән эштән тыш спорт белән шөгыльләнү ул инде озак яшәүнең серләре дип әйтә ул үзе. Ул озак еллар буе әле безнең заводның корпоратив газеталарында штаттан тыш хәбәрчесе булып эшләгән. Спорт темаларын яктырткан, үз артыннан ияртә белгән. Озак еллар 7-нче цехта эшләү дәверендә физрук булып та эшләгән. Үзе инженер булса, әле өстәвенә җәмәгать эшләре белән дә шөгыльләнгән физрук булган. Һәм аны бүген дә сагынып искә алалар, чөнки ул бик таләпчән булган. Ярышларга бик нык әзерли торган булган. Башкалар 1-2 кеше килсә, ул махсус берничә автобус белән үзенең цехтан хезмәттәшләрен ярышларга алып барган. Һәм алар һәр вакыт җиңүчеләр сафында булган. Әйтергә кирәк, ул вакытта җиңгән өчен ул әле һәр катнашучыга 10 сум премия да дәгъва иткән. Ул вакытта 10 сум зур акча булган инде. Шәхси уеннарда катнашып җиңгән өчен аларына тагын истәп 10 сум алган. Һәм бу аларны алга тәргән стимул булган. Менә бу очып сынау станциясендә алар аэродром полосасында 300 метр ераклыкта йөгерү юлы үз кешеләре белән төзегәннәр алар аны. Эштән соң калып. Мин бала чактан ук инде уже үсмер чактан ук спортны яраттым. Biz гаиләдә әткәйнең 10 бала булган, мин типчек 10нчы бала булган. Мәктәпне битергәндә мин бер мәртәбә перекладинада тартыла алмыйдыр идем. Аттестатымда барлыгы 4 кенә 4 иде, башкалары 5 иде. Шул 4-4нең берсе физкультура буенча иде минем. 71нче елны урта мәктәпне физкультура буенча 4-гә битергән җегет СССРның марафон дистанциясына җигерүдә спорт стасы дигән исемгә лаек булды. 1971 елда Мәхмүт Шакир улы җиңел атлетикага күчә һәм марафон йөгерешендә спорт мастеры нормативын үти. Җиңел атлетика буенча профсоюзларның ирекле спорт җәмгыяте Зенит һәм марафон йөгереше буенча Россия җыелма командасы составына керә. Да, Махмуд Шакирович Шакиров, мастер спорта Советского Союза в марафонском беге. Әйе, Мәхмүт Шакир улы Шакиров марафон йөгерү буенча Советлар Союзы спорт мастеры, Татарстан ветераннары җиңел атлетика хәрәкәтенең башында торучыларының беренчесе һәм бердән-бере оештыручысы дияр идем. Әлеге оешма 90нчы еллардан бирле яши һәм уңышлы гына эшләп килә. Ул Казан шәһәр һәм Татарстан ветераннар оешмасын җитәкли дә. Мәхмүт Шакир улы әлеге эшкә күп көчен, зур тырышлыгын, барлык сәләтен куйды. Бүген дә әлеге оешма сафларында күпләгән спортчылар бар. Ул аларның баш тренеры булып та хезмәт итә. Россия һәм Татарстан ярышларына командалар җыя. Ярышларны оештырып уздыру да аның бурычы. Уңышлы гына чыгышлар ясыйлар. Бу әйтеп бетергесез зур хезмәт. Мәхмүт Шакир улы үзе дә көчле марафончы, дөнья күләм танылган спортчы. Без аны бик күп ветеран спортчылар исеменнән 80 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Аңа сәламәтлек телибез. Европаның күп илләрендә булдым. Европа, дөнья беренчелекләрендә, аннан соң ветераннар арасында безнең Европа уеннары, бөтен дөнья уеннары дигән ярышларда бар. 1997 елда Көньяк Африканың Дурбан шәһәрендә марафон дистанциясында 2нче урын алдык. 2001 елны Австралиядә булдым, дөнья беренчелегендә. Анда марафон дистанциясына 42 километрда 195 метр инде. Анда 3нче урын алдык команда белән. Һәм 2014 елны Төркиянең Измир шәһәрендә марафон дистанциясына җигерүдә Европа чемпионы исеменә лаек булдым, Аллаһка шөкер. Алардан тыш
Менә 2008 елны беренче мәртәбә Европа уеннары булды. Швециянең Мальмö шәһәрендә. Анда 2 алтын медаль алып кайткан идем. Аннан соң да соңрак булган Европа уеннарында да алтын медальләрдә, анда көмеш, бронза медальләрдә алдым. Бөтен дөнья уеннарында Канаданың Эдмонтон шәһәрендә 2005 елны 2 алтын медаль, 2 көмеш һәм 1 бронза медаль яулап алдым бөтен дөнья уеннарында. Ул бик зур нәтиҗә дип, яхшы нәтиҗә дип саныйм. 1993 елда аңа 50 яшь тула һәм Мәхмүт ага тукталып калмый, ветераннар спортына күчә. 1996 елда Мәхмүт Шакир улы Казанның җиңел атлетика ветераннары ассоциациясын оештыра. Бүгенге көнгә кадәр җитәкли Казан шәһәр һәм Татарстан Республикасы җиңел атлетика ветераннары ассоциациясе президенты булып тора. Бик күп хезмәт куюны, тир түгүне таләп итә. Зур спорт белән заниматься итү, даже ветераннар хәрәкәтендәге зур спортта. Рәхмәт инде менә шәһәр спорт комитетына да, безнең Казанның үзәк стадионы җитәкчелегенә дә, шулай ук республикабызның спорт министрлыгына да хәлләреннән килгәнчә ярдәм итәләр. Без бит инде Татарстан белән Россия беренчелекләрендә 14 тапкыр беренче урын алдык. Казан белән шәһәрләр номинациясендә 20 тапкыр иттек. Икенче, өченче урыннарны минем санап та торганым юк. Менә күрдегез бит, бүлмәдә күпме кубоклар жата. Кызганыч, менә шул кубокларны минем гаиләдән башка һәм миңа килгән иптәшләрдән башка кешеләр күрми. Шуңа күрә безнең җиңел атлетика манежында шанам стенд ясалыр һәм ул кубокларны шунда күргәзмәгә куеп, кемнәрнең тире белән ул кубоклар яулап алынган списокларын куеп, шул көннәрне күрергә шанам. Спортка без яшьтән үк килдек, спортка. Яшьтән үк шауып нитеп, спорт белән заниматься итәбез. Безгә ул бирә сәламәтлек, бирә безгә. Шуңа күрә без тырышабыз инде, чабабыз, соревнования барабыз, бөтен ярышларга, чит-илләргә чыгабыз. Бик күп йөрибез. Мәхмүт абый инде ул гомер буе нитеп чабып йөри, лыжа белән башта нитеп чаңып да хәзер чабып йөри. Ул 26 ел элек ачты Федерация легкой атлетики Татарстана дигәне, Авлад дигәне. И Казанныкы да ассоциация ветеранов. Шундан ул руководитель була безнең, президент ассоциации. Бөтен соревнованиягә бергә барабыз, бөтен нәрсәләр, документларны бергә әзерләп куябыз. Ну, бик тырыш кеше инде ул. Да, үзе спортсмен, бөтен соревнования тоже катнаша ул, бөтен җирдә. Мәхмүт Шакирович безнең белән бергә бу ел май айында завод юбилеенда йөгерештә катнашты. Ветеранлар алар икәү иделәр, әйтергә кирәк. Яшьләр арасында кызыксыну уяталар. Йөгергәндә Мәхмүт Шакирович безгә кызыклы мәгълүматлар сөйләргә өлгерде. Шундый ветеранлар яныбызда, без гурланабыз. 80 яшьтә 1000 ярымны да, 5000 метрны да, 10000 метрны да җигерә алу, ул бик яхшы. Сәламәтлеккә дә ул яхшы файда бирә. Кан әйләнешен яхшыта, кан тамырларының чистарак булуына китерә. Вот, баш миенә дә файдалы әйбер. Человек удивительной силы воли, и он живет не потому что, а вопреки всему. Мәхмүт Шакир улы искиткеч сыкланырлык шәхес. Эштә дә, спортта да. Соңгы вакытларда күзләре начара күрүенә дә карамастан, марафоннарда катнаша, җиңүләр яулый. Бу бит батырлык дияр иде. 42 чакрым араны көннең нинди булуына да карамастан, чабып үтеп, үзен яхшы хис итә. Без ул араны чабып түгел, уйлап кына карасак та куркып калабыз. Ә ул катнаша, җиңә. Күпме тырышлык кирәк бит. Өстәвенә күпме ветераннарга ярдәм итә, ярышлар оештырыла. Ул кешенең энергиясе бер вакытта да бетмәс кебек. Мин 5нче класстан алып 9нчы классны бетергәнче 5 ел буе Буа шәһәренең балалар музыка мәктәбендә
баян классы буенча укыган идем. Район агитбригадасының музыка җитәкчесе булып та җиргән идем мәктәп җилларында. Бүгенге көндә дә бармаклар баянның телләрендә адашмыйлар. Клавишаларында күңел төшенкелеге булган моментларда или бик арыган чакларда үземнең яраткан җырларны уйнап, җырлап җибәрсәм, күңелләр күтәрелеп китә, арыганлыклар кими. 25 июль көнне минем туган көнемдә футбольны Ликатический манежда Казан шәһәренең бик зурладылар, бик кытладылар. Аннан соң әле аның да дәвамы булды Чыбаксар шәһәрендә. Шунда кичке аш уздырдылар инде минем хөрмәткә. Анда да бик җегетләр зурладылар. Беренче чиратта спортны бик каты ярату кирәк. Аннан соң омтылыш кирәк. Нинди дә булса куелган максатка ирешер өчен омтылыш бик кирәк. Спорт кыскача гына әйтеп әйткәндә минем икенче тормышым ул. Күп бирде миңа менә физик яктан чыныгуга да, менә бит күнегүләр бит шуның хәтле чыныктырды. 16 яшьлек чакта мәктәпне бетергәндә бер тапкыр перекладиниедә тартыла алмаган җегет уже ул полиатлонга полиатлон ярышларында уже 24 тапкыр подтягиваться иткән идем хәтеремдә. Самоконтроль яхшы булырга тиеш. Шул чакта һәм методический дөрес тренироваться итәргә кирәк. Шул чакта мин саныйм, спортның комачаулыгы юк, сәламәтлеккә зыяны юк. Физкультура спорт белән шөгыльләнүегезне дәвам итегез. Ул сезнең саулык, сәламәтлегегезгә бик кирәк. Махмуд Шакир улы Шакиров бүгенге көндә дә ветераннар дәрәҗәсендә спорт белән шөгыльләнүен дәвам итә. Менә шундый тынгысыз татар. Бүгенгә шулар иде. Иртәгә дә тур эфирда очрашырга насыйп булсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.